Менә монда инде авыл тарихлары буенча, моны шәҗәрәләр буенча шулай ук әйтеп кителде. Менә башка конференцияләрдә мин шулай ук авыллар тарихы дип атамалар буенча чыгыш ясый идем. Безнең бит семинар Ак мәчетнең, Ак мәчет мәдрәсәсенең 30 еллыгына багышланган. Шуңа күрә мин инде биредә берникадәр Ак мәчет, мәчет мәдрәсәсе турында да әйтеп китәрмен. Минем темам шулай дип атала, Ак мәчет мәдрәсәсендә фәнни тикшерү эшчәнлеге дип. Менә бөтенебез дә тыңлап утырабыз, монда менә шул шушы фәнни тикшерү эшчәнлеге безнең күз алдында бара инде монда. Һәм Акмәчет мәчет-мәдрәсәсенең шушы эшчәнлеген, гомумән алганда, эшчән эшчәнлеген, димәк, өч юнәлештә күрсәтергә мөмкин булыр иде. Моның беренчесе, әлбәттә, ул төп дип әйтик инде юнәлеш, уку-укыту эшчәнлеге. Чөнки биредә менә шушы шәкертләргә дип әйтик инде дини гыйлем бирелә. Аннан икенчесе, ул тәрбия эшчәнлеге һәм өченче юнәлеш, ул фәнни эшчәнлек. Менә мин биредә, димәк, тукталып китәрмен шушы фәнни эшчәнлеккә. Һәрбер уку елы башында шушы сентябрь аенда дип әйтик инде, Акмәчет мөселман мәчет мәдрәсәсенең шушы уку елына караган дип әйтик инде, фәнни эшләр планы төзелә. Бу шушы планга кертелә монда. Менә шушы, әйтик, конференцияләр, семинарлар үткәрү, түгәрәк өстәлләр, фәнни викториналар дип әйтик инде, оештыру. Аннан галимнәрнең бирегә килеп дип әйтик инде, лекцияләр укуы һәм шулай ук уку-укыту кулланмалары, методик китаплар язу һәм нәшер итү, фәнни җыентыклар бастырып чыгару. Менә бөтенесе дә, дип әйтик инде, алдан ук, алдан ук менә шушы фәнни тикшерү эшчәнлегенә кертелә. Хәзер мин боларга конкретрак тукталып китәрмен. Менә кемнәр инде уку йортларында эшлиләр, беләләр. Димәк, студентлар бит югары курсларда курс эшләре, ВКРлар дип әйтик инде, диплом эшләре язалар. Менә мәчет мәдрәсә, мәчет мәдрәсәнең уку-укыту планында каралганча, биредәге шәкертләр шулай ук курс эшләре һәм ВКРлар башкаралар. Димәк, бу бит инде бик җиңел эш түгел. Менә кеше, димәк, күз алдына китерергә тиеш, менә нәрсә ул фәнни эш, аның структурасын, ул ничегрәк эшләнә. Әйтик, нәрсә ул, мәсәлән, кереш өлеше, нәрсә ул төп өлеш, йомгаклау өлеше, библиографик аппарат нәрсә ул, менә чыганакларны, сноскаларны дип әйтик инде, ничек күрсәтергә. Бөтенесе. Аның күләме күпме булырга тиеш. Аңа карата куелган техник таләпләр дип әйтик инде. Менә шушы курс эшләрен һәм ВКРларны язган вакытта, әйткәнемчә, шәкертләрнең эшчәнлеген җиңеләйтү максатыннан шундый махсус курс укыла. Бу инде уку-укыту планына кергән. Ул болай дип атала, Фәнни тикшерү эшчәнлеген оештыру нигезләре. Шундый махсус курс ала. Организация научно-исследовательской, основ научно-исследовательской деятельности дип атала инде. Менә шушы шул ук вакытта, шул ук вакытта алар инде өйрәнәләр, ничек итеп, мәсәлән, мәкаләләр язарга, берникадәр менә шундый башлангыч дип әйтик инде, шушындый юнәлеш бирелә, ничек итеп конференцияләрдә катнашырга. Бу бик файдалы, менә шундый махсус курс. Аннан әйтеп киттем, менә унөченче елдан алып, Ел 2022 ел төгәлләнеп килә инде, әйе бит. Шушы унөченче елдан алып безнең уздырылган 15 конференция һәм семинар. Болар арасында бар шулай ук республика күләм, аннан Рәсәй күләм, Всероссийская дип әйтик инде, һәм шулай ук бар инде халыкара конференцияләр. Менә күбесе аның шушы димәк форматта үткәрелгән халыкара семинар яки халыкара конференция буларак. Һәм менә музейда шулай урнаштырылган безнең шушы семинарларның, конференцияләрнең материаллары инде җыентыклар рәвешендә басылганнар. Җыентык формасында дип әйтик инде басылганнар. Бу шулай ук мин исәплим инде уңай күренеш дип, чөнки конференцияләрне без оештырабыз, үткәрәбез, вакытлар үтә. Әйтик, алар әкренләп онытылырга мөмкиннәр, ә чыккан менә шул җыентыклар алар сакланып кала бит инде. Аларның электрон вариантлары шулай сакланып кала. Һәм, димәк, шулай ук алар инде аларның бер өлеше кертелгән, димәк, принципы. Сез аны кереп карый аласыз ул материалга. Шулай ук инде менә әйтеп киттем, бу мәкаләләр язу дигән идем, мәкаләләр язу. Менә бу шушы конференцияләрдә инде катнашалар безнең шәкертләр дә, шәкертләр дә. Мәчет мәдрәсәдән дә аннан төрле әйтик югары уку йортларына катнашалар студентлар. Һәм менә алардан да дип әйтик мәкаләләр кабул ителә, чөнки махсус шушы семинарларда һәм конференцияләрдә без студентлар өчен, шәкертләр өчен махсус менә шундый бер сессия дә оештырабыз. Менә бу яшьләрне әкренләп шушы фәнни эшчәнлеккә тарту өчен кирәк инде ул. Һәм тагын шуны әйтеп китәргә кирәк, менә без элегрәк башлаган идек лекцияләр курсын. Без бу лекцияләргә чакыра идек төрле уку йортларының галимнәрне. Анда килә инде безнең, мәсәлән, филологлар, тарихчылар, әйтик, физика, математика өлкәсендә эшләүче галимнәребез. Менә бу әйберне киләчәктә дә яңарту ул безнең бер максат булып кала дип әйтер идем. Чөнки алар арасында бар инде шактый гына безнең шәһәребездә һәм республика күләмендә дип әйтик, билгеле булган галимнәр. Аларны тыңлау ул инде менә шәкертләргә шактый күп мәгълүмат бирә дип әйтер идем. Һәм инде менә хәзер бит менә сез нишләп беләсез, ГАТ журналларына, аннан Скоп журналларына дип әйтик инде, мәкаләләр язу бар, әйме? Һәм мин әйтеп китәр идем, менә безнең шушы галимнәребез арасында да бар шушы ГАТ журналларында һәм Скоп журналларында мәкалә бастырып чыгаручылар. Бу да бу да бик уңай күренеш. Әлбәттә, бу эшчәнлек шушың белән тукталып калырга тиеш түгел. Менә эшчәнлекне алга таба да дәвам итәргә исәпләп торабыз. Алай булса инде март аенда менә безнең тагын чираттагы конференция планлаштырыла. Бу дөньякүләм конференция. Монда сезгә башта ук әйтеп куярга телим инде. Менә тиздән аның шулай ук эшләнер мәгълүмат хаты, информацион хат җибәрелер, анда юнәлешләр күрсәтелер. Менә шуңа күрә инде әгәр дә катнаша алсагыз, шулай яхшы булыр иде. Һәм тагын шунысы, менә бу конференциядә сез инде чыгышлар ясыйсыз, бу семинарда дип әйтик, чыгышлар ясыйсыз. Шушы чыгышларыгызны миңа, сез инде почта беләсез бит инде, шулай ук мәкалә рәвешендә эшләп җибәрсәгез яхшы булыр иде. Чөнки аның алдагы конференциягә кадәр әйттем, март аенда булады. Җыентыгы, димәк, басылып чыгар дип инде өметләнеп калабыз. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.